Исәнмесез, саумысыз, дуслар? Сәлем. Мин Назлыгүл Сөнгатова. Мин Айза. Һәм без сезнең белән иң кызыклы, иң күңелле, иң балалар өчен булган балалы сәләнкә хит парадан башлыйбыз. Дуслар, булган бөтен нәни җырчыларыбызны позицияләр буенча урнаштырганчы, кызганыч бер җырчыбыз белән сау булашырга кирәк. Әмилә Закирова төшеп кала. Әйе шул, ләкин без сине яңа җырың белән, яңа клибың белән менә шулай кула җәеп көтеп калабыз. Килерсең, яме? Асыл йөзле, тәмле сүзле, син икәнсең ул кызым. Атбек бергә синең бик җирдә, минем якты йылдызым. Ура, балалы сәләмкәдә премьера. Кой әле, кем икән анда? Әйдә тизрәк карыйк. Йылдызлы тормышың Карага күмелсә кинәттән Үзеңдә аңламас әрнүең Шайпалып түгелсә йөрәктән Югалтма үзеңне Консыркып торса ярата Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалтма үзеңне Консыркып торса ярата Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Canını taplarlık Nahaka türseler bir vakit Yazmışның bu kirli uyanın Bulmasa hiç güne tuqtatı Югалтма үзеңне Консыркып торса ярата Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Юлыңны дәвамлы итәргә Иң соңгы сулышын алганда Көч ал син өметтән үрелеп Бары тик югалма Югалтма үзеңне Консыркып торса ярата Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалтма үзеңне Консыркып торса ярата Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Алга бар, артыңа карама Чиратта Татарстанның атказанган артисты. Әйе, шулай булыр дип чын күңелдән ышанабыз. Әлегә ул иң танылган балаларның берседер мәгәен. Шулай бит, килешәсеңме?
Астан Миргаязов. Нәқта шулай һәм ул Шәрәпҗан белән дуэт башкара дуслар. Әйдәгез бергәләшеп тамаша кылыйк, карыйк әле. Дайте шуму, красавчик. Япта вагоне шагын, топмы язык тишагын. Температурная моя, симбит кунгел бишагын. Япта вагоне шагын, топмы язык тишагын. Температурная моя, симбит кунгел бишагын. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Симбит знаешь, я такой. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Симбит знаешь, я такой. Оставь в покое. Не волновай. Оставь в покое. Уйлары һәр шак туры, почти как кояш нуры. Ашты булды казбыты, ул бит мәхәббәт торты. Уйлары һәр шак туры, почти как кояш нуры. Ашты булды казбыты, ул бит мәхәббәт торты. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Симби знаешь, я такой. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Симби знаешь, я такой. Майлиман тормош юлан, бутин барычан тузан, yeah. Мин сезден нерви кызган, минлеке нерви кызын, ага. Жырлы ул күзен язын, аермый үрдәк козын, Оның кошлары туташ, оның мыйыгы ызын, Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Симби знаешь, я такой. Красавчика, не волновайся, оставь меня в покое. Симби знаешь, я такой. Оставь в покое. красавчика. Не волновай. Оставь в покое. Не волновай. Дуслар, сіз балалы солянка хит парадан карыйсыз. Алга таба безне Камрия дуэты үзенең җыры белән шатландырыр сагыну дип аталган композицияне сезгә тәкъдим итәбез, дуслар. Ә шул арада тавышлар бирә торыгыз. Далада яфрагы бездә салыну, сездә нинди
Веснушки үшін һәр вакытта бик күп тавышлар килә. Чөнки тамашачыларыбыз бик ярата. Нәкъ тә шулай дуслар. Сезнең өчен без хәзер аларны куеп җибәрәбез. Әйдә, бергәләп карыйбыз бит, тиме? Карыйбыз. Матур дөнья, сихри дөнья, янда дуслар, туганнар, күктә кояш, җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар, дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Гадилектән, матурлыкта, туганлыкта, безнең көч, сез дөньяны бизәүчеләр. Без дөньяны бизәүчеләр. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Күктән бәхет, син эзләмә, читләрне син күзләмә. Янда булган матурлыкны сакландыру җибәрмә. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, сезнең белән. Ә менә чираттагы резидентыбыз берәүне дә битараф калдырмый. Ул Нәйлә Славина. Аның «Бәхет сиңа» дип аталган җыры күпләргә ошады. Карыйк. Тукта, мизгелгә генә булса да, дөнья бит сиңа елмая. Тыңла, йөрәгеңдә моңа йырга, эзләмәле чара. Һаман яман да бар өчен
нәрсәләр булып тора. Хафаланма, гомер бик кыска. Син бары шуны онытма. Бәхет синнән башлана. Бәхетле булу сиңа шундый килешә, шундый килешә сиңа ышан әле. Гаеп бар, ямет бар, сиңа өләшә. Ачык булса күңелең пәрәләре. Бәхетле булу сиңа шундый килешә, шундый килешә сиңа. Гаеп бар, ямет бар, сиңа өләшә. Әминә Сабирова бик тә матур кышык, алга таба безнең хит барады, безне дәвам итә. Аның клипы сезгә ошаса, Нәрсә эшләргә икән беләсез. Кулга гаджетларны алырга, сайтка керергә һәм тавыш бирергә. Жылы көннәрдә, ямьле урман буенда, җырлык дусларым бергә, без балачак турында, Шырлы манда биемен мин, шырлы манда биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Шырлы манда биемен мин, шырлы манда биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Әйдә дустым, гармуныңсыз бит безнең көйләргә, үзсездереп бит дип, кулсын сагынып сөйләргә, Шырлы манда биемен мин, шырлы манда биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Шырлы манда биемен мин, шырлы манда биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Иркәли безне һәм сөячәйге кояш нурлары, яңгырасын һәр тарафта безнең балачак җыры. Шырлы манда биемен мин, шырлы манда биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Шырлы манда биемен мин, шырлы манда биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Шырлы манда биемен мин, шырлы манда биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Шырлы манда биемен мин, шырлы манда биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин, һич сөйгенеп туймыйм мин. Дуслар, чираттагы җырчыбыз Айсел исемле. мин аның җырын тыңлыйм һәм бер вакыт елмаям. Дуслар, без һәр вакытта да елмайык име? Хәзер Айселнең җырын тыңлаганда да елмаербыз, чөнки җыры да нәкъ тә шулай дип атала. Игътибар экраннарга.
Анонслар, қызықлы яңалыклар, тапшыруларның архивлары, шоу-бизнес белән бәйле яңалыклар һәм башка бик күп қызықлы мәгълүмат TMTV Татар сайтында һәм шулай ук социаль челтәрләрдә. Язылыгыз. Менә инде төп җиңүчеләрне билгеләр вакытта килеп җитте, ләкин аңа кадәр әйдә барлык җырчыларны искә алыйк, шулай бит. Димәк, игътибар экраннарга. Югалма, югалтма үзеңне. Концерт кып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең. Алга бар, артыңа карама. Красотка, не волновайся, оставь меня в покое, сам ведь знаешь, я такой. Красотка, не волновайся, оставь меня в покое, сам ведь знаешь, я такой. Тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Чираты Ясмина Гарипова. Ясминә «Уятма сәгать» дип аталган җырына клипы белән бөтен кешене таң калдырды бугай. Әйдәгез әле тагын бер кат без дә бергәләшеп тамаша кылыйк. Әйе шул, сөйләшә тапшыруыбызның азагына якынлашканыбызны үзебез дә аңламый калдык. Шуның белән дуслар, балалы сәләнке хит парады кызганычка каршы тәмам. Пока-пока!